Бош табиб Рамил Мырзаханов сәламәтлек саклау системасының узган елдагы эшчәнлегенә җентекле анализ ясады. Медицина учрежденияларын төзекләндерү, матди техник базасын яңарту юнәлешендә башкарылганнарны барлады. Симәк авылы да безнең бик күп еллар медсестрабыз юк иде. Менә район җитәкчелеге ярдәме белән булган зданиене бик матур ремонтлап, без аны ача алдык һәм инде Бикмәш авылыннан безнең бер кызыбыз ризалык белдерде шушы Симәк фабындашларга һәм инде бик рәхмәт. Бикмәштән Симәккә килеп, көн саен эш вакытында килеп, Симәк халкына хезмәт күрсәтә. Аның өстенә ул Тырыш авылына да барып, зданиесе булмаса да инде өйдән өйгә йөреп, авыл халкына үзенең ярдәмен күрсәтә. Рәхмәт аңа. Баш табиб китергән соннарда промил һәм процентларда халык сәламәтлеге торышы ачык чагыла. Демографик күрсәткечтә уңай динамикага ерак кебек. Үлүчеләр саны туучыларга караганда шактый артык. Эш яшендәге типсә тимер үзәрдәй ирләрнең гомере өзелү борчу тудыра. Былтыр эш яшендәге 48 райондашыбыз вафат булган. Аларның 42се иратлар. Уртача яшьләре нибары 47 яшь. Рамил Мырзаханов соңгы елларда беренчел инвалидлык алучыларның кимүен ассызыклады. Инвалидлык бирелгән балаларның яртысында сәламәтлекләрендә психик тайпылышлар булуы ачыкланган. Яман шиш авырулары белән исәпкә алынучыларның елдан-ел арта баруы да сагайта. Узган ел 92 кеше онкология белән беренчел исәпкә алынган. Баш табиб иртә стадияда ачыкланган авыруларның дәваланырга ашыкмауларын да билгеләп үтте. Коллегия утырышында кадрлар проблемасы да күтәрелде. Бигрәк тә фельдшерлар җитмәй. Райондагы 71 авылда нибары 40 фельдшер эшли. Бу проблемадан чыгу юлы да күрсәтелде. Участок табиблары һәм поликлиниканың ашыгыч ярдәм хезмәте белән урыннарга барып медицина ярдәме күрсәтүне оештыру максатка ярашлы булачагы әйтелде. Узган ел район халкына хезмәт күрсәтә башлаган мобиль поликлиниканың эшенә уңай бәя бирелде. Узган ел азагыннан мобиль поликлиника безнең авыл җирлекләрендә бик нәтиҗәле эш башлады. Шушы көнгә кадәр Иске Карамалы, Тотбүләр, Михайловка һәм бүгенге көндә Метреял җирлегендә мобиль поликлиника эшли. Монда инде узкий специалистлар ярдәм күрсәтә. Бүгенге көнгә 965 кеше ярдәм күрсәтелгән. Министрлык вәкиленең һәм район башлыгының йомгаклау сүзеннән соң сәламәтлек саклау өлкәсендә озак еллар нәтиҗәле хезмәт куйган хезмәткәрләр бүләкләнде. Ярчаллы шәһәренең 5-нче санлы хастаханәсе баш табибы Зөфәр Насретдинов район халкына медицина ярдәме күрсәтүне оештырган өчен рәхмәт хатына лаек булды. Мәсәлән, районда без уже икенче тапкыр. Декабрьдә булды, хәзер январда, январь үтте, февраль уже. Вот, бу атнада бетерәбез инде. Но менә чагыштырып була, менә ул поликлиниканың яхшы эшләве, ул бездән генә зависит итмәй. Именно монда җирлек администрация ничек аны оештыруыннан да бик күп зависит. Шуның өчен минем рәхмәт әйтәсем килә район администрациясенә. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.